Борын заманда яшәгәндей карт белән карчык. Аларның ике кызлары булган. Олы кызлары усал да, ялкау да, саран да икән. Шуның өчен аны беркем дә яратмаган. Кече кыз үги булган. Аның уңганлыгына, булганлыгына кешеләр сокланып туялмаганнар. Үги ананың моңа бик тә эче поша икән. Көннәрдән бер көнне карчык иренә әйткән: Урманга алып барып адаштыр ул кызны. Карт нишләсен? Атын җигеп, кызын урманга алып киткән. Урманның иң куе җиренә барып җиткәч, ул кызына: "Бар, кызым, син җиләк җыя тор, мин утын әзерлим" дигән. Кыз җиләк җыярга керешкән. Тырысын тутыргач, әлеге урынга килсә, әтисе юк икән. Кычкырып та караган, елап та, әтисе юк та юк. Ары сугылып, бире сугылып йөри торгач, бик ачыккан һәм талчыккан. Кайын төбенә тамак ялгарга утырган. Бер телем ипине чыгарып ашыйм гына дигәндә, моның янына куян, төлке, бүре һәм аю килеп чыккан. "Безнең ашыйсыбыз бик килә, бераз гына ипи бирче", дип сораганнар алар. Юмарт кыз һәр берсенә ипидән өлеш чыгарган. "Яхшылыкка яхшылык" дип, куян кызга бүрек, төлке тун, бүре итек, ә аю бер тәпән бал китереп биргән. Алар гына китүе булган. Кыз янына урман буенда ат көтүе көтеп йөргән батыр килеп чыккан. Ул да кыздан ипи сораган. Ипи кисәген тәмләп кенә ашыйм гына дигәндә, кызның күзләренә күтәрелеп караган һәм гомерлеккә гашыйк булган. Атына утыртып, авылга, әтисе янына алып кайткан. Һәм ярәшергә дә килгән. Карчык тун кигән, янында бай кияүе булган үги кызын күреп, ачудан нишләргә дә белмәгән. Үз кызыңны байыттың. Инде минем кызымны да байыт. Урманга алып барып адаштыр. Карт ат җигеп, бу кызны да урманга алып киткән. Барып җиткәч: "Бар, кызым, син җиләк җыя тор, мин бераз утын әзерлим" дигән. Кыз җиләк җыя башлаган. Бер җиләкне савытка, ичесен авызына салып йөри-йөри, тырыс төбе каплангач, әлеге урынга килсә, әтисе юк икән. Кайын төбенә ашарга утырган. Әнисе җибәргән төргәкне чишүе генә булган. Янында куян, төлке, бүре һәм аю пәйда булган. "Безнең ашыйсыбыз бик килә, безгә бераз гына ипи бирче", дигәннәр алар. Китегез, сезгә түгел, үземә дә аз әле монда, дигән кыз. Җәнлекләрнең ачулары чыккан һәм аны урманнан куып чыгарганнар. Бар инде, кызым байыгандыр, тизрәк өйгә алып кайт. Карасалар, пычракка баткан кыз үзе кайтып килә икән. Карчык хурлыгыннан нишләргә дә белмәгән. Ә үги кыз батырга кияүгә чыгып, бүгенге көнгә кадәр
матур тормыш кичерә ди. Карт та алар белән бергә яши, тимерчелектә эшли, көтү көтә икән.